Тамақ тоқ, көлек көк деп біздің жақта айтады. Мына біздің қазақ арасында яшаған татарлар біраз тіліміз өзгерген екен. Мен шуны ихтибар еттім, бұл Татарстанға келгеш аптырадым. Айтам, біз шулай сөйлейміз, амында ник сөйлемейлер. Олар келіп шықты, ол біздің не татарлар анда шул қазақ арасында тұрғаш. Анда қазақтар да бәлки біздің татар сөздеріне қолланғанлардыр. Бәлки мен аны ихтибар бекітмедім. Алар чөнки біз кірсек, қойсақта татарша сөйлешедір. Хәзір дә әлі баранда исән сау дип ышанам әле. Хәдичә апа мәсәлән, ул қазақ хатыны булса да, әти мәрхүм әйтер, чиста татарша сөйләшә. Барсаң, ул чиста шунасын беләсезме, мен менә мәрхүм инде бер абыйым Одесадан килгән, ул теге зиратка барды да, әти мәрхүм әнинең ташына кулын куеп торган, бер абыйым ашыктырып, әйдә, мин шунашылып әйтәм, нәрсә ашыктырасың дип уйладым инде. Ул бит син гел килгән чакта райцентрдан киләсең дә чыгасың, ул инде ничә елга бар килә, башка киләме? Мен инде урысча әйтмешли, как воду глядел, былтыр менә кызганычка каршы ковидтан китте дә калды, 70 яшын тик тутыргач кына. Шуны әйтәсем килә. Шунда мен аны туганнар мине урышканнар, мен аны белән ул ничектер ни юаш ие, инде Одессадан ул теге авылны татар шитен күрәс килде, туганнар ул якта калмаган. Мен инде күбесе беләләр мине, теге мен селкор булдым, киномеханик булдым, шуңа күрә мине беләләр. Мен аны инде көчләп әйдә дип урамнан бардык. Берсенә кирдек, татар хатына инде, соңдан кирдек инде, ул шатланып инде, хатта мен садака бирсәм, ул соңдан инде Коран укыгач, үзе садаканы киреп, шәйгә без юк, ашыга без дип киттек. Аның алдыннан казак хатына кергән Хадичә апага. Ул шатланды, әйтерсең, үзен баласы килгән, үзен улы килгән шикелле шулай шатланды, моны җибәрәс килми. Хәзер шәй була ди. Инде абыйым юк дигән чакта, әле бурып та өлгермәде, шәйләре әзер, өстәле бит нәрсәле әзер. Теге апа сораша. Алар менә кайтасың, мәсәлән, кайсы апалар исән калган, алар үзен баласы шикелле кабул итәләр. Чөнки алар безне балачактан күргәч, хәзер күбесе кайтмый авылга. Шуңа күрә ул казак хатыны сөйләшә, татарча сөйләшә. Шул казак хатыны апа, шул бер вакытта мин шул теге ни язып та алдым, хатта видео бар, бер качан тапсам куермын әле. Ни шунасын безне урыштылар инде, барган җирдә бер абыебызда, нигә соңга калып, кая йөрисез? Миңа инде бөтен таяк тиде, яр иде, хәерлегә булсын. Шунда әйтәс килә. Шул вакытта бер вакытта бардым да, чәй эчеп утырам, ул казак апада күңелле, анда бездә мәсәлән бу Татарстанда килгәндә кунакта чәй эчеп тирләп утырсаң, мәсәлән, күргәнсезлек диләр, нәрсә дип әйтәләр инде, культурасыз кеше инде, культурасыз дип, юк дип әйтәләр кешене. Анда ул якта инде шатлана, казакча тирләп чәй эчеп утырырга күңелле инде. Шунда сөйләшеп утырабыз инде татарча, мин инде урысча әйтмешли, бдительность потерял. Бер мизгел аптырап киттем. Хадичә апа казакча сөйләшеп китте. Фу, мен әйтәм, бу нәрсә? Ул бит казак хатын. Шуны әйтәс килә. Менә шулай без анда шул ияләшеп, безгә тордык. Шунда менә не уйламагыз, бу теге бездә бер бар иде укытучы Бухарцев дигән, ул әйтәдер, старый мозай заболтался сарай ди. Шун шикелле. Юк, не заболтался, мин исемдә, менә мен сөйли башладым. Тамак ток, көлек кок. Тамагы ток, күлмәге нәрсә? Кемдер яшел ди, кемдер кок чәй дигән, яшел чәйне инде, кемдер күк дип әйтә инде. Шуны әйтәсе килә. Ул менә элек шундый менә күрдегезме? Күк киемләр белән йөриләр алар. Мәсәлән, менә хәзер сезгә ачам да, карарсыз менә. Менә күк. Без балачакта, мен әйтәм, шул сөйләдем бер вакытта. Теге урысча старица диләр икән алар. Элек елга булган җирдә күл булса, анда старица диләр. Шунда безнең күл бар. Аны аргы битендә инде нидә, хатта ничә ел узгач әти мәрхүм күрсәткән, казаклар торган, менә шунда аларның ди күчмә йортлары торган ди, алар ди шул җәй көнне ушында килгәннәр, кыш көнне көньякка киткәннәр инде шул. Менә шунда инде әйтәсем килә. Шунда яз көнне азрак җир кипкәч, без әйтәләр сурыккач дигәч, белмим, татарчамы, казакчамы сүз инде, белмим. Шуны әйтәс килә. Шунда футбол уйныйлар малайлар. Анда нинди инде кием дә булмады инде шул хатта. Кием дә булмады. Бер ягыннан инде спорт коралларын бирәләр, мәсәлән,
ансы каршы әйтеп булмый инде. Абыем әле бер вакытта комсорг булып эшләде совхозның. Анда нәрсә урысча әйтмәй инде, рөхсәт булса теге коньки, лыжи, һәммәсе булды, ботинкалар, нәрсәләр булды. Ул вакытта совхоз бирәдри, хөкүмәт бирәдри, совхоз бит государственный, дәүләт хуҗалыгы, шуңа күрә буладыр барысы да. Ә менә футболкалар бәлки булмагандыр, бер нәрсә текмәгәннәр юлны. Шуңа күрә алар әллә инде бер ямсызны кияләр иде. Артында әле бер буяу да юк юлны. Коричневый татарча белмим инде, гафу итегез. Шуның белән төсе белән ул бер теге туалетка барганда бер төсе була бит, шуны шикелле әйтерсең, шундыйны искә төшерәдер, шундый ямсыз, шунда харф түгел инде, цифр нәрсә дип татарча языладыр һәркайсын. Ә ул бит киемнән тора менә, иртә белән мин элек уйлаганым нәрсә бу, башта мин йөгергәндә ничек ботинка булса да, мәйтәм, шалбар булса да, нәрсә булса да, күлмәк булса да йөгергә ярый. Нигә алар кыланалар шулай матур формалар кия? Соңгыдан мин спортивка кия башладым. Инде үзем аңладым, инде шуны игътибар иттем. Матур киенсәң, үзеңнең ничектер кайфың күтәрелә дә, инде күңел ачылып, йөгереп, энергия каяндыр килә, кудрат килә, шуннан йөгереп йөрисең дә. Бигрәк тә кешеләр карый менә матур киенгәнсең икән дип, кемдер көнләшеп, кемдер сокланып, шул энергия ничектер артык энергия бирә икән. Шуңа күрә дә әйтәсем килә, проспектлардан чабасың, йөгерәсең, әллә кая юллардан чабасың. Менә шушында эссе көннәр булганда йөгереп йөридем. Беренче егет, икешме, мужикмы, ошо агач астында сырашып утыралар. Күләгәдә мин йөгереп барды, сөйләдем, йөгереп барам, ишетәм артымнан сердцене здоровый, аны у него дим. Шушы шатланып йөгерәм инде эсседә. Ул ярамый да инде, чөнки кан куйра да ярамый эсседә. Йөрергә, су эчсәң ярый. Нәрсә инде. Шул кайсы вакытта күңел ачырга дип, ул тәмәке тарткан кешенең бит теге җиңел генә эйфория була. Ә бу йөгергән кешендә шул була икән. Чөнки йөгергән чакта ул бер мизгел, менә без аягыра бас булып китеп барабыз, урысча әйтмеше, адым-адым шагым. Анда юк, без ни җирдә торабыз. Я бер аяк белән, я бер аяк белән, икенче аяк белән. Ә тегендә йөгергәндә бер мизгел генә кыска бар икән, ул син һавада. Шул очкан кебек. Хатта ул менә мин шушыннан җәй көнне чабадырым, менә шушы тараф анда Кама. Ул ни безнең Чулман елгасы, шунда түбәнрәк урысча под градус. Мин шунда йөгереп барадырым, очкан шикелле, үзе тыйыладыр. Менә шуны әйтәсе килә, тамак ток, күләк кок, адәм баласы теге әни мәрхүм бездә әйтәдер. Адам баласы ди, ул ди авырлыкны түзә ди, ачлыкны түзә ди, симезлектән чыдый алмый ди. Бәлки шулайдыр, менә хәзерге тормышны карап карагыз, инде сез, мин сезне инде үзегез теге акыллы кешеләр, тирән мәгънәле әйткән сүзләрне ни эшчәнлеген үзегез аңлыйсыз дип ышанамын. Чөнки хәзер шундый вакыт, дөресен турыдан туры әйтсәң, соңдан инде төнне йоклап та булмый инде. Ишек тавышына. Әйтәсе килә, аңлыйсыз инде. Менә беләсезме, тормышта шулай һәркайсы кутырып менә ничектер. Кайсы вакытта менә үзеңне ничек тәрбияләргә яхшы. Менә мин кайсы вакытта инде бер нәрсә ризасызлык булса миндә, үзем белән мин үземне шул яктан тия башлыйм. Коры ни бутка пешертеп ашатып торам үземне, тагы нәрсә, менә үземне үзем әйтәм, идарә итәргә кирәк. Бер халыкта әйткәннәр бит, менә үзенең җиңгән, ул татар халкында да бар бит. Татар халкында әйтем бар имеш. Бүтән кешене җиңү уңай, ә үзеңне җиңү бик авыр нәрсә. Үзеңне җиңгән кеше ул бик көчле дигән. Шуны әйтәсе килә, үзеңне җиңеп карасаң, урысча ул татар әйтемнең тәрҗемәсе шундый: победивший других силен, победивший себя могуч дигән. Шуны әйтәсе килә, шундый менә сезгә фикерем бар, ул менә хәзер тамамларга да вакыт килә инде. Һәр кайчан менә мәсәлән теге нәфес дигән, нәфсе казакча бездә нәфес дигән теләчәк кешенең бер нәрсә я хәмер эчәсе килә, я нәрсә эчәсе килә, я бик файдалысыз, зыян китергән ризык ашарга. Бераз үзегезне кулга алып, әгәр дә сез идарә итә алсагыз, бүген бер адым, иртәгә бер адым, бара-бара аптырап торырсыз, нинди сез үзегез кудрәтле кеше икән, үзегезне хөрмәт итә башларсыз. Иң беренче шул үзеңне хөрмәт иткән бик яхшы, чөнки бүтән кеше ул иткән алай түгел, ә үзең хөрмәт бик зур нәрсә. Исән сау булыгыз, рәхмәт игътибарыгыз өчен.